Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн кадерле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне мин Айзилә Батырханова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне теләп кала. Календарьда 2 март, пәнҗешәмбе. Һәр елның 2 мартында иң үзенчәлекле бәйрәмнәрнең берсе – халыкара шырпы көне үткәрелә. Россиядә беренче шырпылар 1830 елда чыга башлый. Шырпылар бүгенге көндә төрле булалар, ләкин озынлыклары стандарт, төгәл 5 см булырга тиеш. Шулай ук бүген компакт дискның туган көне. 1983 елның 2 мартында Бетховенның 9-нчы симфониясе язылган компакт дискны тәкъдим итәләр. Ул вакыт өчен бу чын алгарыш була. Бары бер гасыр эчендә фонографтан алып дискка кадәр үзгәреш юлы үтелә. Фотосурәт, хис итү, тоемлау, ярату ысулы дип әйткән күренекле чит ил фотографы Арл Скисканд. Фото бер мизгелнең сурәте, безне үткән тормышыбызга алып кайта. Матур һәм якты хатирәләрне искә төшерә. Фотосурәтләрнең мәгънәсе моның белән генә шикләнми әлбәттә. Фотографияның бүгенге җәмгыятьтә тоткан урыны хакында күбрәк беләсегез килсә, 4 март көнне Тинчурин театрының кунак бүлмәсенә рәхим итегез. Әлеге чара турында тулырак сөйләргә дип без бүген студиябызга кунаклар чакырдык. Проектның авторы, фотога төшәргә яратучы журналист, Тинчурин театры пиар белгече Рәйсә Бирханиева һәм фотога төшерергә яратучы журналист Раилә Хаялиева. Исәнмесез, кызлар? Исәнмесез. Бүгенге көндә безнең инде кызларыбыз, егетләребез дип әйтик, фотога төшүне бик җайлы карыйлар, әйме? Күбрәк инде селфи төшерәләр, ләкин бит менә үткәннәргә карасак, элеккеге безнең әби бабаларыбыз фотога төшүне шулкадәр бер ничектер аңа бик ныклап килгәннәр дип әйтик инде. Айрым вакыйга итеп, фотосалонга барганнар, әйеме, аннан соң бит инде аны кәгазьгә төшергәннәр һәм әлеге фотосурәтләр безгә кадәр килеп җиткән. Хәзерге көндә менә мин хәзер уйлап та куям, әйеме, без нәрсә калдыра алабыз соң үзебезнең киләчәк буынга дип. Шуңа күрә менә сез оештырган әлеге проект миңа калса бик кызыклы булачак һәм нәрсә көтәсез? Нинди чара булачак бу? Рәйсә, проектның авторы буларак бу сорау сиңа әлбәттә. Сәламлим барыгызны да. Әйе, мин килешәм. Заманалар үзгәрә тора, ләкин кешеләрнең хисләре, кешеләрнең үзен кешегә тәкъдим итү формалары һәр вакытта да кала үзенчәлекле булып, шуңа күрә менә сез әйттегез бит, фотога төшү ул үзе бер вакыйга булган, аңа бәлки 2 көн әзерләнгәннәрдер, әйме. Театрга бару да шулай булган бит. Зур бер вакыйга булган. Хәзер мобильләштек, һәр нәрсәне планлаштырабыз, көнебез безнең шундый бик тыгыз була, әйме. Һәм мин барлык тамашачыларны чакырып калам бу шимбәдә безнең чарага. Вакыт табып килсәләр, мин бик рәхмәтле булыр идем. Әлеге чара минем Рәйсәләнү дигән медиа проектым бар. Аның 2нче чыгарылышы дип атарга кирәк. Чөнки ул минем интернетта виртуаль хатын-кыз көндәлеге. Мин нәрсә белән яшим, нинди яңалык күрәм, без бүлешәбез, киңәшләшәбез. Шундыктан әлеге тема миңа якын. Мин 10 ел элек фотосессиялар белән шөгыльләнә башладым. Миңа кызыклы булды ул. Рамил Гали, әлеге исем күпләр өчен таныштыр. Ул бик талантлы һәм тәҗрибәле фотограф. Аның белән таныштым да, ул миңа иң беренче профессиональ фотосессияны ясады. Фотоның әһәмияте кеше тормышында әйтеп китәсем килә, әйме. Кеше үзен читтән карый ала беренчедән. Безнең инде яшерен батырын түгел, һәр кемнең үз-үзенә ышанышы, комплекслары була, әйме. Шул комплекслардан арындыра. Аннан соң яз көне табигатьтә яңара, безнең дә яңарасыбыз килә, тагын да матуррак буласыбыз килә. Кеше үзен читтән караса, ул бөтенләй башка төрле кабул итә. Шундыктан әлеге темага без алындык. Рамил Гали оештырды Татарстан Республикасының фотографлар берлеген. Алар ярдәме белән, аларның вәкилләре чыгыш ясаячак. Һәм инде минем коллегам Раилә белән без берләштек. Бик кызыклы очрашу булырга тиеш, көтеп калам. Без менә әйтеп киттек, сез
фотога төшерергә яратучы журналист дип. Фото бит ул тулы бер сәнгать һәм инде әлбәттә ул фотографның һәм объектның менә шушы үзара бер-берсенә ничектер мөнәсәбәтеннән яхшы фотолар килеп чыга. Менә сез фотоларда гадәттә нәрсә күрергә телисез, Раиля? Мин башта әйтеп китергә тиештер инде үземнең әдәби портрет проекты турында. Чөнки минем фото белән шөгыльләнү һәм фото дөньясына якын килү нәкъ менә шул татар язучыларын фотога төшерә торган әдәби портрет дигән проекттан башланды дияргә кирәк. Без тагын башка үзешчән дип әйтик инде егетләр, кызлар белән татар язучыларын фотога төшерәбез. Һәм шул рәвешле аларны фотоархивын тарихта саклап калырга телибез. Һәм беләсезме, менә фотоаппарат ул гадәти техника кебек. Аның үзенең инструкциясе бар. Без аны гади генә инструкциядан нинди техника икәнлеген карый алабыз. Әмма ләкин миңа тыела һәрбер фотоаппаратта күңел күзе дә бар. Чөнки фотоларда без беренче чиратта кешеләрнең күңел халәтен күрәбез. Һәм менә Рәйсә дә әйтте, яз хатын-кыз дип. Сезгә бер кызыклыгын ачрак сөйләп китәсем килә. Ничен хатын-кыз фотога төшәргә ярата? Чөнки без фотога төшкәндә үз-үзебез белән калабыз. Дөньяның барлык мәшәкатьләрен һәм вакыйгаларын кырда куеп, без үз-үзебез белән очрашабыз. Әмма ләкин безнең җәмгыятьтә шундый стереотиплар яшәп килә. Хатын-кыз бала чагы белән матур, яшьлеге белән матур, урта яшьтә чәчәк аткан чоры белән матур, һәм аннан соң хатын-кыз үзеннән уңайсызлана башлый. Мин дә картайдым, минем җыерчыкларым бар, мин фотога төшмим дип, шундый күңелсез фикерләр әйтүчеләр бар бит. Әмма ләкин менә без ул яшьтәге язучы ханымнарны күп төшердек. Һәм фотога төшкәндә алар әлбәттә каршы килүчеләр күп булды. Инде хәзер минем фотога төшә торган яшем узган дип. Әмма ләкин фотога төшергәндә карагыз әле, сезнең бит күзләрегез шундый матур. Карагыз әле, сезнең бит менә шундый матур сыйфатыгыз бар, ул бит фотода күренә дип әйтәбез. Һәм фотога төшергәчтен күрсәтәбез дә үзенә. Ул әйтә, мин шуннан да матур икән. Ничектер ул илһамланып китә һәм үзен яңадан матур хатын-кыз итеп күрә башлый. Миңа калса, менә фотоаппарат ул чыннан да кешенең матурлыгын үзенә күрсәтә дип саныйм мин. Фотоаппарат кына түгел, монда бит инде фотографның да тәҗрибәсе булырга тиеш. Ул бит психолог булырга тиеш. Ягъни яхшы фото чыксын өчен әлбәттә инде ул кешенең характерын ача белергә тиеш монда. Әлбәттә. Менә мин соңгы араларда түгел инде шактый күп вакыт психология һәм нейроинтеграция дигән метод белән бик кызыксынам. Ягъни кешенең психологиясе һәм баш мие белән безнең тормышның бәйләнеше турында. Менә фотоларга карасак, әгәр дә без бик игътибар белән карасак, һәрбер фотода, фотосурәттә дип әйтик, без кешенең табигатен генә түгел, хәтта гаилә фотоларына карасак, бу гаиләдәге атмосфера, бу гаиләдәге балага карата мөнәсәбәт, ир белән хатынның бер-берсенә ни дәрәҗәдә якын һәм мәхәббәт белән каравын күрә алабыз. Чөнки мин уйлыйм, фотога төшү һәм төшерү кешенең табигаты психология белән бик якын өлкә дип. Ягъни фотога төшү һәм төшерү ул үзенә күрә аерым фәлсәфә, бу турыда бик озак сөйләшеп булыр. Бик озак сөйләргә була һәм әле моның турында без һичшиксез 4 март көнне менә әлеге проект кысаларында күбрәк белербез. Рәйсә, шулай да менә сорыйсым килә, бәлки әле менә безнең якын арада фотога төшәргә теләүче тамашачыларыбыз бардыр. Синең инде тәҗрибәң зур. Менә нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Бер-ике сүз белән. Син ял иткән булырга тиеш. Раилә яңа гына әйтеп китте, кешенең күңел халәте күренә. Арыган килеш фотосессия ясарга кирәкми, мәҗбүр итәргә кирәкми. Кеше үзе өлгерергә тиеш. Һәм юкка гына бит инде фотограф дип кенә түгел, еш кына әйтәләр фоторәссам. Ул нәкъ рәссам шикелле, рәссам ясыйсың. Һәм аның аерым бер халәте бар. Безнең әлеге чараның Тинчурин театрында узуы очраклы түгел, чөнки мин җаваплы фотосессиялар буенча безнең интерьерны бик ошаталар инде безнең кәләшләр, кияүләр. Шунлыктан чакырып калам, кемнең теләге бар, безгә фотосессияларга. Бик зур рәхмәт бүгенге тәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде тамашачыларыбызны 4 март кабаттан әйтәбез, Тинчурин театрында көтеп калабыз. Кадерле тамашачыларыбыз, алдагы минутларда бездә кунакта Кариев театры артистлары булачак. Әлегә Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар башкаруында мәхәббәт җыры тыңлап киттек.
Ариф театрына килегез. Биредә өр яңа премьера. Җырлап яшик. Һәм бүген бездә кунакта җырлап кына яшәүче искиткеч матур гаилә Фәнис һәм Алия Кәлимуллиннар. Исәмсез. Исәмсез. Хәерле көннәр. Менә җырлап килеп тә җиттегез. Аллага шөкер. Җырлап яшик исеменнән күренгәнчә бу комедия. Әйе, бик җиңел генә комедия. Авторы Рәмис Латыпов. Спектакльне сәхнәгә театрыбызның баш режиссеры Ринат Әюпов куйды. Һәм дә инде әйткәнебезчә 8 март көнне 18 сәгатьтә премьера булачак, Аллаһы бирсә, һәм бу премьера багышлана безнең театрыбызның искиткеч, уникаль, бик талантлы артисты, якын дустыбыз, курсташыбыз дип әйтергә кирәк. Татарстанның халык артисты Илфат Камалиевның 50 яшьлек юбилее уңаеннан. Менә бит. Кемнәр катнаша әлеге спектакльдә? Бу спектакльдә инде менә безнең кунакка килүебез дә тикмәгә генә түгел. Әлбәттә, сез. Әйе, бер гаилә пары, әйтергә кирәк, гаилә парлары, парлы артистлар күп бит безнең театрда. Инде Илфатның исеме аталгач, әлбәттә, Илфат Камалиев һәм Энҗи Камалиева, Илнар һәм Лилия Низамиевлар күптән түгел генә аларның әле уллары бездә эшли башлады, инде чын профессиональ артист буларак. Шуңа күрә инде алар гаиләле артистлар катнашалар. Менә инде Кариев театрының алтын составы дип әйтергә кирәк бит инде монда, барысы да катнаша. Әйе, инде без күптән эшләүче артистлар һәм дә инде бар безнең яшьрәк артистларыбыз да әйтик. Ләйсән Большова, Алсина Закирова, Муса Камалов, Илнас Хабибуллин, Гөлнара Абитова, шулай ук безнең бик дәрәҗәле артисткабыз Гөлнара Фазылҗанова дигән актрисабыз. Бик күп артистларны күрергә мөмкин булачак. Әминә Галиева. Раз иштәлегендә иштәсе килә, нәрсә турында икән әлеге комедия? Хәзер бит инде менә шундай замана, әйме? Гомумән әйтергә кирәк, безгә һәр вакытта да акча кирәк. Без акча эшләүнең юлларын эзлибез, төрле суллары бар, әйме? Бигрәк тә хәзер популяр инде интернет аша акча эшләү, шулай бит. Күп кешеләр инде менә шул интернет дөньясында ничектер акчалар эшлиләр. Менә әсәребез бераз шул турыдарак, компьютер дөньясына кирип чумып, инде шул дөньяда онытылып, гаилә, мәхәббәт хисләрен онытып, шулай иттереп, кеше бит инде бөтенләй икенче дөнья белән яши башлый. Ул үзенең булганының кадерен белми. Менә шул турыдарак, күпкә өмет итеп, аздан да коры калучылар турындарак дип әйтергә кирәк. Бөтенләй үксәлеп бетереп булмый иштәлекне, әлбәттә. Менә әйтәсе килә тагын кушылып, менә шушы тормыш бит шундый менә ниндер киртәләрне узмыйча, мәхәббәтнең, хөрмәтнең нәрсә икәнен аңламыйсың. Менә шушы спектакль бездә безнең шундый киртәләр узып теге югалтулар әзрәк шундый авырлыкларны аша менә ихтирамга, мәхәббәткә килү, менә гаиләнең хөрмәтенә, тирәнлеген аңлау, бер-береңне яратуга барып тоташа. Шулай бит, Фәнис? Дөрес, нәкъ шулай. Һәм инде менә моңа ияреп, җырлап кына яшәр өчен сезнеңчә нәрсә эшләргә кирәк? Чөнки бердә әйткәләшмичә торып та булмыйдыр инде. Ләкин шулай да, моның бит мәгънәсе бар, бер шуңа кайтып каладыр. Минемчә, җырлап яшәр өчен бик күп җырлар белергә кирәк, әйеме? Һәм син үзең нинди халәттә булуга карамастан җырларга тырышырга кирәк. Әйтик, синең күңелсез очрагың була икән, кәефең төшкән вакытта синең бик тә күңелле җырың, такмакларың минемчә булырга тиештер. Һәм дә инде бит инде күңел халәте төшенгән вакытларда әлбәттә моңлы җырларда җырлыйсы килә. Менә шушы бәлкем моңлы җырлар белән үзеңне сугарырга кирәктер, ичке дөньяңны бушатырга. Һәм дә инде берәр куплет позитив җырлап куясың да, күңелләр күтәрелеп, рәхәтләнеп алга таба барга кирәк. Җырларга кирәк, җырлый белергә. Бөтен кеше җырлый ул. Җырлый белмәгән кеше юк. Җырлый белмәгән кеше юк. Бөтен кешенең күңелендә җыр бар, әйеме? Кеше аерым гына ялгыз калган чакларда җырлый күбесе. Бөтен кеше дә кеше алында җырларга бит тартына, ояла, мин җырлый белмим дип уйлый ул, миндә андый сәләт юк дип. Шуңа күрә менә күңелдә булганны чыгарырга кирәк. Җырлый белмәгән кеше юк. Менә без сезнең гаиләгезне бик яратып карап барабыз, әйеме? Менә сезнең көнегез ничек башлана? Менә безнең бит инде бүген иртәнге тапшыру. Әлбәттә, инде сез безгә күтәренке кәеф бүләк иттегез бүген. Әйе, әлбәттә, инде без иртән торып, Сез дә җырлап яшисез димәк. җырлыйбыз, әлбәттә. Җыр гомерлек юлдашым минем, мин җырларга бик яратам. Машинага кирип утыргач, эшкә барганда радионы кабызабыз, берсеннән икенчесенә күчерә, җырлый эшкә барып җитәбез, җырларга тырышабыз, әлбәттә. Фәнис үзе турында сөйләү, җырлап кына яши. Әле монда биючеләр дә, мин үзем мәсәлән биергә яратам. Фәнис иртә белән торып җырлый башласа, мин үзем әкрен генә биюдән башка хәрәкәтләнә башлыйм. Шулай итеп, менә әйтәсе килә, гаилә ул
җырлап яшәүгә калсын, җырлап яшәүгә түгел. Менә җырлап яшәгәнче, җырлап биеп яшәсәң, бөтен авырлыкларны җиңеп җиңергә өйрәнәсең. Менә бирешмәскә кирәк. Фәнис әйтмешли, күңелдә авырлык туса да, аны инде бер куплет кына шаян җыр белән күтәреп куйсаң, рәхәтләнеп синең көнең менә дигән инде. Бик зур рәхмәт, шулай матур итеп күтәренке кәеф бүләк иткәнегез өчен безгә. Бүгенгә шулар иде. Без сезнең белән саубуллашабыз. Иртәгә сәгать иртәнге 9-да Россия 1 каналында Татарстан дәүләт телеканалының милли тапшыруларын карарга онытмагыз. Исәнлектә күрешик.